сәлам тапшыруының чираттан тыш чыгышы эфирда. Хәзер инде зур һәм кайнар сәламнарыбызны без зур ширитле авылы Мавлютовлар гаиләсе Айсә һәм Хавага юллыйбыз. Күптән түгел генә алар икенче тапкыр әби бабай булганнар. Бу дөньяга икенче бәләкәй кызчыгыбыз Кәмиләбез аваз салган. Шул уңайдан без аларны иксез-шиксез котлыйбыз. Әле әйтерсең кичә генә Усман белән Райләнең туен шаугыр килеп уйнадык. Бүген инде менә икенче тапкыр бәби тууы белән котларга насыйп булды. Кадерлеләребез, сагыегыз озын гомерле, иманлы, саулыклы бала булып үссен. Без сезнең өчен иксез-чиксез шатбыз. Тик котлау хатының төп сәбәпчесе аларның яраткан әтиләре һәм бабакалары Бирюков Кәрим Сабитович. Ул бит бүген үзенең матур 70 яшьлек олы юбилеен каршылый. Шул уңайдан сезне Кәрим абый, балаларыгыз, кызыгыз Хава, киявегез Айсә, оныкларыгыз Усман, тормыш иптәше Райлә, Үмәр, оныкчаларыгыз Сәлимә белән Кәмилә дә ихластан котлыйлар. Үзең картаеп җиткәндә, янәшәңдә исән әти-әни булу олы бәхет, дип башлыйлар котлау хатын сезнең балаларыгыз. Менә инде әткәйебезнең юбилее. Без бу гомер бәйрәмен көтеп алдык. Бүген инде бала аныклары җыйналып, әткәйебезгә мәдхия җырлыйсыбыз килә. Газиз кешебез, меңләгән гомерләр бирелмәсә дә, никадәр язганын безнең белән бергә, әни белән тигез гомер итеп, саулыкта, шатлыкта яшәгез. Бала чактан ук ялкау булмаска, гел эшкә өйрәттең безне. Бүген шушы тәрбияңнең җимешләрен татыйбыз һәм аның өчен олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Синдәй гүзәл кешеләр юктыр әткәйебез. Әткәйебез җилдәй җитез, яшендәй яшни һаман. Артта калды кайгылардан агылган зәңгәр томан. Армый, талмый тормыш җидең, арттырдың нәсел җебен. Котлыйбыз ихлас күңелдән, яратып сине бүген. Аз дисәгез яңгыраган сезнең өчен рәхмәтне, телибез без биек таудай олы булган бәхетне. Котлы булсын туган көнең, картаерга ашыкма, алда килгән картлыгыңда сагышларга юлыкма. Хөрмәтле Кәрим Сабитович, ихластан кабат сезне юбилеегыз белән котлыйбыз. Һәм инде Мавлютовлар гаиләсенең теләкләренә без дә кушылабыз. Сезнең хөрмәткә җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Мәхәббәтең белән урадым син, тормышыма керттең яңалык. Көчле минем сиңа булган кисәләр, сөю китаплары язарлык. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Ямле иттең иртә кичләремне, чәчәк атты сөюгеләрем. Исемең кабатлап күңелемнән, сине уйлап йөргән көннәрем. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Назларыма күмелә җаннарым, елмаеплар миңа карасаң. Кабатлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам.
Sen şeklenme ışan üzüme Şın көңелден şın yürekten eytken Yaratamın diyen sözüme Dostlarıma kömele canlarım Yılmayıplar mina barasan Qabatlab eytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Dostlarıma kömele canlarım Yılmayıplar mina barasan Qabatlab eytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Qabatlab eytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Yaratam, yaratam, yaratam Hürmetli milletteşler, qabat hoşlaşıp hayırlı dinler dilim sizge. Ertege Allah birse tağın görüşürüz. Yazığız, xatlarınızı ketip qalabız. Sağ bolağız.